Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, хәерле җомга кичләре белән сезне чирата тапшыруыбызны башлыйбыз. Кеше гомерне сатып та, сайлап та ала алмый. Әмма Ходай тарафыннан бирелгән язмышны төрлечә үтеп була. Тормыш юллары бихисап. Әле аның да иң дөресен, иң турысын сайлый белергә кирәк. Без бүген шушы көннәрдә 90 яшен тутырган. Күркәм гомер юлы узган, гомер буе укытучы булып эшләгән Шойма апа Мүбәрәк янында Калма Исмагыйль авылында булдык. Гомернең сикәлтәле юллары шактый булган. Маңгайларга сырлар төшкән, чәчләргә ак кырау кунган. Шулай булса да, күңелдә тормышның барлык хатирәләре сакланган. 31 елны менә бит, 31 елны 1 класска укырга кирип, аны 4 еллык мәктәпне тамамлаганнан соң 5-нче мәктәбенә 5-нче класска укырга бардым. Ул вакытта бездә 4 класс кына иде авылда. 2 ара якын булса да, 5-нче класс баласына 2 арада йөгереп уку, җәяү йөрү, ул шактый гына авырлыклар тудырды. 5-нче классны анда укыганнан соң Кама мәктәбенә 6-7 класска укырга кайтты, укый башладык. 7 классны 38 елда тамамлап, 38-39 уку елларында Әлмәт 1 мәктәбенә укырга кирдек. Аны 40-41 елларны Әлмәт урта мәктәбен тамамладык. Урта мәктәпне тамамлау зур шатлык булды. Экзаменнарны уңышлы биреп, укуларны тамамлагач, 41 елны Сабан туена барып, Сабан туенда микрофоннан сугышның башлануын үз кулакларым белән ишеткән кеше инде мин. 41 елны инде институтка бару өметләре җилде, бетте сугыш башлангач. Рана Бикасаз мәктәбенә укытырга билгеләде. 1-нче хезмәт юлым Бикасаз мәктәбенең ишеген ачып кирүдән башланды. Бикасаз мәктәбенә 11 тушкадан укучылар килеп укый иде. Тагы бик узак вакытлар 2 араны ата-аналар белән бәйләнешкә керү максаты белән 2 арада йөреп үткәрергә туры килде. Анда эшләгәннән соң мин Бикасаз кырыендагы Акчишма авылына башлангыч класс укучылары өчен мәктәп салдылар. Ул мәктәпкә мөдир итеп билгеләндем. Ул буш бүлмәне тәэмин итү өчен бик күп урыннардан ишекләрне ачып кирергә туры килде. Уку вакытына туры укырлык мөмкинлекләр тудырылды, укучылар белән эшли башладык. Ләкин миңа сугыш елларында әти-әни карт булу сәбәпле авылга кайтырга кирәк иде. Апам Аның килендәше иксенә 10 бала туганна Җизнәй, аның абысы 10 бала калдырып сугышка киттеләр. Ләкин берсе дә кайтмады, ул балалар әти назын күреп үсмәделәр. Сугыш елларында туган, бала чаклары сугыш елларына туры килгән кешеләрдә белем алуга үҗәтлек яши. Алар ничектер яшәүнең мәгънәсен дә бүтәнчәрәк аңлыйлар. Гомернең дә кыйммәтен күбрәк беләләр. Тормышның да һәр мизгелен кадерлиләр кебек. Калма Исмагыйль мәктәбенә кайттым укытырга. Ул җиллар, авыр җиллар, бик авыр җиллар. Заем чыккан чорлар иде. Ул вакытта заем подпислары алу бик безгә зур авырлыклар тудырды. Бик күп авырлыклар кичәргә туры килде. Моны сөйләү өчен бик күп вакыт, язу өчен том артыгы белән язсаң да битәрлек түгел. Менә шулай итеп, шушы авылда тормышка чыктым. Авылда, барыбыз да авылда
Enver Turmuş iптәшем шуша авылда эшләде, авылны соңгы вакытта мәрхүм булганда авыл җитәкчесе иде. Алар 7 туган, берсе дә юк. Без 3 туган, 3 кыз туган, беребез дә юк. Барсы өчен җавап биргән мин калдым. 5 килен яшәдек, килендәшләр. Алар да 4-се юк. Алар içinde min kaldım. Менә шулай итеп, Аллаһ Тәгалә миңа гомер биргәндер. Миңа барсы да гомер бирүгә сәбәпче булгандыр. Мин күп семьяга килен булып төштем. 3 килендәш biribizге ах дип тә эндәшү булмады. Эндәшергә анда вакытта булмады. Һәркем үз эшен үзе табып яшәде. Кайнанам белә, кайната белә 20 ел яшәдем. Алар белән дә ах дип тә бер тавыш кауга булмады, әлхәмдүлиллаһи шөкер. Күршеләрем, 2 як күршем, алар белән дә avuldaşlarım bik tatу yaşadık, elhamdülillahi şükür. Şükrana itip bitirirlik түгел. Allah'a şükür. Min bu yurtqa düşüğüme bu yıl mene naq 67 yıl. 67 yıl şuşu negizde yaşayım. Qoyağına barsam da, qoylarğağına mümkünlikler berilse de, min şuşu yurtuna xan zamanında salıngan, eski yurtlarımны şuşu negizini taşlap gitesim kelmey. Hazırda şuşu negizimde. Eski bolsa da Allah'a şükür, iyin eski deyip durmaylar. Her kim yakın etken kişi, tuğanlarım, unuklarım, dostlarım, avuldaşlarım eşikini açıp kireler. Bizning eşik her kim için açık. Bu semya bizning aile dostlarımız. Bir ulu kızımını da okuttu. Özü biz nice yıllardan beri birge yaşayız. Enver abi sen çağında da biz şim dostlar bulup yaşadık. Onlar Şaym apa'nın tuğanları özü zatı inanın dünyada 2 akıllı kişi bulsalar, onlar birinci orunda tura. Onlardan kengeşte alırga bola, onlardan jılasan juvatırga da bola. Ir tuğan etip de, kız tuğan etip de, ir hatın oruna da tutatırgan kişiler olar. Enver abi de şolay iya. Bular bilen bir kaçanda, bir nindide, bir kimde, bir nindide tavuş avgaga kile almay. Bular çünki olar akıllar bile bitinsin diye tıran kişiler. Şunday akıllı nesiller, şunday akıllı eybet hükümet kişisi diysen de oğlunun en akıllı görkem kişileri. Hayırlı, bəxtli qartlıqlar kelsin. Mine şulay birge indi onun bağları da Allah'a şükür, kevleri de Allah'a şükür, onukları da bütünüsüne mine bik barda bulganlar. Bütünüsüne bitin Şaym apa bitin bunda yetekçilik. Endi mine şolay indi keleşekte bəxt şadlık bilan yaşagan. Bala tərbiyələu daimi şüghullanuvni, sabırlıqni, bala oldinda darajani saqlay biluv ham boshqa buyuk ko'ptirli nishkaliklarni siraytirgan ish. Tarbiya ko'rmasalar gullarda o'smay. Bala da shuning kibik. Shayma opa qizlarin o'zining turmush yo'li misolida tarbiyalagan. Olar nindi og'ir zamonlar bo'lganini bilib, yaxshini yomondan ayirırga, tuzimlik ham sabırlıqqa o'rganib, og'irliqlar kelganda qovshab qolmasqa anilarindən o'rganganlar. Bola chaqdagina tugil, ulkan kishiga da ani kerak. Shayma opaning qizlari, unuqlari bugunda anilarining duo o'rinina yotlab olirliq so'zlarin, kengashlarin qo'llanib yashaylar. Biz kishi yaştan uk defterler arasında oturup üstek. Defterler eni alıp kaytaydı. Paçka defterlerini. Bir şularını eni indi şularını qaragan vaqtda bizge kızık bulgandır. Defterden közünü de almışı şunu qarab oturaydık. Yani tekşirgen vaqtda. Mine özüm 25 yıl mektep zavучы болып işledim. İngiliz dili okuttum. 43 yıl pet stajım. Indi 3-nче bugun kızımız Şuşu dinastinin devamçısı ol Elmet Devlet Municipal İnstitutunda
информатика фәне алып бара. Студентларга дәрес бирә. Бик акыллы киңәшләрен бирә, юл күрсәтүче. Без әни белән гомер буена горурланып яшәдек. Шулай яшәргә язсын да, әле озак яшәсен. Хәерле озын гомер телибез. Җан һәм күңел тынычлыгы, дөньядагы иң бәхетле әни, әби булып яшәргә язсын. Шайма ападан укытучыларга хас таләпчәнлек, әниләрчә җылылык, дусларча якынлык, мөлаем сабырлык, ихласлык һәм тыйнаклык бөркелеп тора. Мөгаллимә бу көннәрдә йөзләгән шәкертләреннән, коллегаларыннан котлаулар кабул итә. Аның өчен иң зур бүләк укыткан балаларының рәхмәте, ихтирамы. Шайма апага рәхмәт яусын, игелек күрсен. Һәр вакыт тыныч, әйбәт кеше булды. Без алар белән күрше булып яшәдек. Гомергә менә яшәдек, яшәйбез. Ул нәрсәкәйгә килсәң дә, бөтен нәрсәкәйгә дә җавап бирә торган укытучы. Тәртипле, яхшы семья. Семьяларда әйбәт, бөтенесе дә яхшы, балалар да, үзләре дә. Рәхмәт аларга. Озак еллар бергә мәктәптә укыттык. Ул минем укытучым. Һәм укытучы булырга инде менә аңардан үрнәк алдым. Шуның кебек итеп эшләргә тырыштым. Барысы өчен дә аңарга бүгенге көндә баш иеп рәхмәт әйтәм. Улымны да укытты. Үземне дә укытты. Яшәргә дә көчне аңардан алдык. Килен булып төшкәч тә бер сукмактан мәктәпләргә йөрдек. Анда да ничек яшәргә икән бик матур итеп аңлатты. Рәхмәт аңарга. Киләчәктә матур тормыш телим, бала кайгысы күрмичә, күпме Ходай Тәгалә биргән, шулай яшәсен. Укучыларым бик якын иттеләр. Нефтеюганскийдан, Магнитогорский, Сочи, Бугыльмә, Әлмәт, Нижнекамский, Шаллы, бар да минем укучыларым төрле дөньяның төрле пишмакларында. Менә хәзер дә минем укыткан укучыларым бүгендә минем җанымда. Менә күптән түгел генә Шаллы, Нижнекамский ягыннан минем укучыларым килеп минем хәлне белеп торалар. Алар да Хисамов Шамил, Шәйхелисламовлар әле менә соңгы вакытта яңарак булдылар. Магнитогорскийдан кайттылар. Сушидан кайттылар. Бар да якын итеп, хәл белеп, һәр вакыт хәлне белеп аралашып элемтәдә яшим. Менә урындагы оешмаларның җитәкчеләре Әлмәттән дә колхоз идарасыннан, авыл советы, һәр берсе депутатлар, һәр кайчан ярдәм кулын сузып торалар, ярдәм итәләр, хәл беләләр, бәйрәмнәрне зурлыйлар. Мәктәбем онытмый бер кайчанда. Мамыкшаларга торып укырга барадыр ягыз. Әнвәр абый белән икегез. Шайма апа усаллыкты түгел инде. Усал булмыйча гына ул бөтенсендә аңлата белә. Эшләтә белә. Дирәйендә. Бердә алай кычкырганын ишеткәнем юк. Күрше булып та бер кашан да тавыш күтәргән ишеткәнем юк. Укытучы булганда да бик әйбәт, изге күңелле. Әле хәзердән малайларыма да изге теләкләр теләп, үземә дә шайтып, матур итеп утыра. Һаман тәрбияли. Һаман да яхшы киңәшләрен биреп, изге теләкләрен теләп. Шайма апа, озын гомер сиңа сәламәтлек. Һәр вакытта да шулай матур булып яшәргә язсын. Шайма апа, сезгә инде 90 яшь, хөрмәтле укытучым. Юбилеең белән котлап басып тора укучың. Бәхет телим бу көндә мин, аяз булсын күгеңдә, картайдым дип бик борчылма, елмаеп тор бүгендә. Синең аша ничә буын, үтте мәктәп юлларын. Онытмыйбыз беребездә. Укучым дип ачуланмый, безгә дәрес биргәнең. Һәр вакыт ачык йөзле һәм ягымлы булдыгыз. Матур итеп башыкмыйча сез аңлата белдегез. Тормышта да үрнәк бит. Сез авылның ак әбие. Киңәш сорап сезгә йөри, олысы һәм бәбие. Без дә әлеге тәбрикләүләргә кушылабыз. Шайма апаның сабырлыгына сокланып, аның үткәннәрен күзаллап гыйбрәт алабыз. Аның зиһенле, хәтерле булуына сокланып, киләчәктә дә озак яшәвен, сәламәт булуын теләп калабыз. Шушны белән бүгенге чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Мин Нәфисә Сабирҗанова, оператор һәм монтажер Илһам Әхмәтҗанов. Сезнең белән хушлашабыз. Сау булыгыз.